Hayırlı kеш, hürmetli televizor караучылар, Müslüm телевидениесі өзінің тапшыруларын башлый. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Бүгенге чыгарылышта. Мотор туфлилер киеп шушы мотор урамнарда рәхәтләнеп йөрәячәкбез киләчәктә. Тигез юллар авыл көзгесе, Мәлләтамак авылында юл ремонты бара. Рәхмәт баразат килгәнегез өчен. Рәхмәт бәхетле булып яшик бу дөньяда. Кече авыллар игътибар үзәгендә исәнсеftә гөрләп сабан туе узды. Күрсәтәсе килә инде кешеләргә. Без урында тормыйбыз икәнен. Ни чәчсәң, шуны урырсың. Туган якта беренче тапкыр 40 көн үткәрелде. Булган вакыйгалар турында кыскача. Туган як агрофирмасында тәүге тапкыр 40 көн узды. Бүгенге көндә агрофирма фәнни институтлар белән хезмәттәшлек итә. Шул ук вакытта ул югары сортлы, яхшы сыйфатлы орлыклар үстерү юнәлешендә дә нәтиҗәле эшчәнлек башлап җибәрде. Агрофирманың аграрийларга күрсәтерлек нәтиҗәләре дә, мотор тәҗрибәләре дә бар. Шаллы икмәге компаниялар төркеме берничә предприятияны берләштерә. Шаллы икмәге акционерлык җәмгыяте, Туган як Ратная края агрофирмасы һәм Орлыклар академиясе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Туган як агрофирмасының төп эшчәнлеге орлыклар, бодай, арыш үстерү. Шул ук вакытта агрофирма тулысынча Шаллы икмәге җәмгыятен ипи пешерә торган бөртекләр белән дә тәэмин итә. Төп максат инде бүгенге көндә хуҗалыклар белән контакт налаживать итү. Бүгенге көндә рынок надо әйтик инде. Предложениялар күп, но үзең күреп, үзең тотып карап, алайттырып сатучы хуҗалыклар бик аз дип әйтик. Безгә инде теге семена сату нәрсәдер теге котмешкә сатудан түгел, именно менә кешегә күрсәтәсе килә менә шу сортларны, ничек алар үсәләр безнең условиядә һәм ничек анардан результат экономический выгода алырга дип әйтик инде. Күрсәтәсе килә инде кешеләргә. Без урында тормыйбыз икәнен. Тыгыз элемтәдә эшлибез фән белән. Фәннән тыш әле тагын дополнительно 3 лаборатория белән эшлибез. 40 көнендә күрше-тирә районнарының авыл хуҗалыгы тармагы җитәкчеләре һәм белгечләре, авыл хуҗалыгы Татар фәнни изләнү институты белгечләре һәм хезмәттәшлек итүче җәмгыять вәкилләре катнашты. Семинар эшендә район башлыгы Альберт Хужин да бар иде. Менә бу басу көненә күргәнсездер инде монда төрле районнардан килгәннәр авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнүче оешма җитәкчеләре. Аның өстенә институтлардан теге әйберләр сатучы оешмалар килгәннәр. Бөтен кеше дә кызыксына һәм инде алар моннан тәҗрибә алырга дип килгәннәр бит инде. Чөнки ышаналар, менә бу агрофирмада югары шундый технология белән эшләгәннәренә күрә. Чөнки республикада бәлки берничә генә андый хуҗалык бардыр. Бөтен үстергән ашлыгы аның Шаллы икмәгенә 3нче класс белән югары сыйфат белән китә. Киңәшмәдә катнашучылар бодай, рапс һәм карабудайның яшьлек сорты егелүче басуларында булдылар. Карабудайның берничә төрле сорты үстерелүче кишәрлекләре белән дә таныштылар. Карабудай сабагының озынлыгы хәтта метрдан артып китә. Монда форпостлары ул безнеке. Монда килеп нәтиҗәләрен карап. Нәтиҗәләр әйбәт. Монда форпостны әйбәт эшләр. Кайсы бер былтыргысы результатлар белән Красновостокныкылар. Алар 3 сөйтнер, 5 сөйтнер урожай алганнар. Мондагы урожайчылар белән разница бик зур. Авыл хуҗалыгы тармагында орлыклар белән генә эшләү җитми. Җир эшкәртү, үсентеләрне тәрбияләү, барлык агротехник таләпләрне һәм чараларны төгәл башкару, булар барысы да югары уңыш алуга нигез булып торалар. Туган як агрофирмасы әлеге хакыйкатьне нигез итеп алып, фән белән бергә алга атлый. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртинов, Müslüm телевидениесе. Сугышчы мәчеләр, дрон ясаучылар, волонтер әбиләр. Яңа гасыр телеканалында узган җиңү армиясына кушыл марафонына килгән кунакларның бер өлеше генә. Безнең сугышчыларга ни өчен ярдәм мөһим? Ватанны ни өчен сакларга кирәк? Һәм Татарстан җиңүне якынайту өчен ниләр эшли? 12 сәгатькә сузылган марафон шул хакта булды. Ребята, операторы, всем удачи, все хорошо. Через 12 часов встречаемся в этой же студии. Я надеюсь, в том же составе. Живые, здоровые, да, под песню и вальс от Расимы и Светланы. Все, всем удачи. Поехали. Ведущие, работаем. Доброе утро, дорогие телезрители. Үз һөнәренең чын осталары мондай телевизион марафоннарны беренче тапкыр гына уздырмый. Барыбер киеренкелек сизелеп тора.
Ярты көн иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр хаталанмыйча, төшке ашка туктамыйча эшләргә кирәк. Җиңү армиясына кушыл марафонын Россия герое Рәсим Басиков ачып җибәрде. Пока еще не дошло. Волнение пока еще не дошло. Ну, я думаю, справлюсь. Все пока фишки наши сработали. Соведущий герой России Расим Баксиков и на передовой телевизионного фронта оказался героем. Он еще с нами будет еще в ближайшие полчаса и в завершении выпуска. И впереди вообще еще много замечательных патриотических вещей. Я думаю, что этот боевой дух, который у нас присутствует, мы его обязательно покажем. И тот самый патриотизм, которым охвачен Татарстан тоже. Марафон кысаларында студияга 120-га якын кунак килергә тиеш иде. Трансляция расписаниесе шулай корылган, чиновниклар белән интервьюдан соң студияга көтелмәгән кунак килергә тиеш. Нурлат шәһәреннән Владимир Малыгин хатыны Елена белән марафонга мәчеләр алып килгән. Махсус хәрби операция башланганнан бирле алар сугышчыларга әйберләр һәм техника белән ярдәм итәләр. Соңгы вакытта псиләр алып килүне сорыйлар икән. Тиздән госпитальгә һәм окопларга бер дистә тышкан тутучы мәче җибәрәчәкләр. Во-первых, она успокаивает солдат нервную систему. Во-вторых, теплый, родной из Татарстана для своих ребят присылаешь. Сиамских нельзя отправлять, тайских нельзя отправлять. Шотландских словаких порода очень хорошая, добродушная такая. Их можно отправлять, потому что тайские и сиамские, они кусают. Они должны привыкнуть к одному хозяину. Они ведь, когда солдатик уходит в наряд, они должны остаться с другим товарищем. Вот, и с другим товарищем он может просто покусать его, поцарапать его. Зачем это нужно-то? Нужно вот именно вот таких вот добродушных. Правда, Рыжик? Да. Балташ районы Шутай авылыннан килгән бу актив әбиләрне генә алыйк. Алар туры эфир вакытында ук алып баручыларны үзләре әзерләп сугышчыларга җибәрә торган ашлар белән сыйладылар. Авылда башта коры паёкларны ире махсус операциядә катнашкан Фензия Миннебаева ясый башлый. Хәзер инде аңа бөтен авыл белән кушылганнар. 20 меңнән артык порция җибәрергә өлгергәннәр инде. Әзерләү бик гади. Кайнап торган су салып 15 минут көтәсе. Ботка әзер. Деревня у нас очень дружная. У нас в Чутай как одна семья. Страна сказала надо, мы сказали есть. Вот у нас деревня такая. Один за всех, все за одного. Очень большие отзывы у нас. Они очень благодарят нас, что вот как будто дома побывали. Вот ваш суп поели, как будто дома побывали. Вот нам вся эта теплота наша им всем передается. Теләсә, һәркем волонтер була ала. Моның шулай икәнен Петраш районыннан килгән 9 яшьлек Артемий Волков та испатлый. Ул өйдән өйгә йөреп сугышчылар өчен саморезлар җыя. Просто говорю, есть лишние гвозди, саморезы, то есть. Если есть, мне дают 2-3 гвоздя, и вот так я накопил вот это. Я собираюсь, чтобы они себе сделали кровать, либо какой-нибудь, что-нибудь сделали себе для чтобы ему удобно было. Җиңү армиясына теләсә кайсы вакытта кушылып була. 2024 елның 31 июленә кадәр хәрби хезмәткә контракт төзеп 1,5 миллион кадәр акча алырга мөмкин. Әмма Чаллы мэры Наил Мәһдиев сугышчылар акча өчен бармый дип саный. Ул үзе берничә тапкыр махсус хәрби операция зонасында булган һәм алар белән аралашкан. Возвращаясь в отпуск или возвращаясь на определенный период по ранению, наши воины обратно рвутся в зону специальной военной операции. Я уже говорил, вот эти понятия дружба, взаимопомощь, они уже у них в генах. И я думаю, что не только деньги, и не столько деньги сегодня ведут наших воинов в зону специальной военной операции. Об этих людях нужно рассказывать, не стесняться. Они должны быть сегодня героями нашего времени. Моның шулай икән студияга килгән сугышчылар да әйтте. Андрей Сарбаев полкның психологик ярдәм хезмәте җитәкчесе, мобилизация буенча киткән. Андагы егетләрнең нәрсә өчен сугышканнарын төгәл белүе турында ышанып әйтә ала. Яшь киртә түгел, анда эш бөтен кешегә дә җитә ди. Это кажется, что война это только на переднем крае, вперед с автоматом. На самом деле 80% работы это, во-первых, тыл, это снабжение. Не только продуктами питания, боеприпасы, системы связи, инженерное оборудование даже в конце концов. И самое главное, старые заветы, еще генерал Ватутин говорил, чем глубже мы закопаемся, тем тяжелее будет противнику нас достать, тем проще нам будет выполнить задачу нашу. У человека всегда выбор, поэтому сегодня мы как раз говорим о том, что в рамках телемарафона, проходящего в Республике Татарстан, звучит вот этот призыв
присоединяться к армии Победы, присоединяться к своим, поддержать своих. И я уже говорила о том, что один из военнослужащих произнес фразу «Наше дело право, и победа будет за нами». Хочется, чтобы все те, кто сегодня принимает решения, помнили этот лозунг, который звучит уже на протяжении многих лет, звучит как символ победы. Марафон лозунгы булган «Жеңүү армиясына кушыл» сүзләре махсус хәрби операциягә китүчеләргә генә түгел, Россиянең барлык халкына мөрәҗәгатьтә ул. Гөлназ Җәйлова, Зинар Нуртдинов, Равил Мөэминов, Муслим телевидениесе. Урман иле юл һәм сәламәтләндерү лагерының икенче сменасы дәвам итә. Лагерның һәр сменасында әтиләре һәм туганнары махсус хәрби операциядә булганнарның балаларына аерым игътибар бирелә. Балаларның юлы белән безнең иҗат төркеме дә танышып кайтты. Районда махсус хәрби операциядагы ир-егетләрнең гаиләләре дә, балалары да һәр вакыт игътибар үзәгендә. Балаларның җәйге ялларны кызыклы һәм файдалы уздырулары буенча да район җитәкчелеге тарафыннан аерым игътибар бирелә. Безнең үзебезнең районыбызда капиталь ремонттан соң менә урман ил лагере эшли. Балаларыбыз бик теләп ял итә. Менә беренче смена шушылай безнең үтте. Анда да без шушы иң беренче чиратта махсус хәрби операциядә булган гаиләләрдән әтиләре булган балаларны без шушында ял иттерәбез. Һәм безнең анда беренче сменада менә теләк белдерде ял итәргә 8 бала. Менә хәзер икенче сменабыз башланып китте. Анда да шулай 10 бала безнең шушында бушка ял итә торган була. Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагерында махсус хәрби операциядагы райондашларыбызның балалары бик теләп ял итәләр. Һәр смена саен батыр егетләребезнең ул кызлары 20дән артык бала лагерга килә. Я приехала из Муслимова первый раз в лагерь. Было сегодня открытие, мне очень понравилось. Очень прикольно станцевали. Спели девочки, очень красиво. Готовились, очень красиво стало. Мне нравится. Мне очень тут весело, у меня тут есть друзья. Мне тут все нравится. Тут все время что-то проводят, все время все интересно. Все время, каждый день какие-то мероприятия. Мне все тут нравится. Балаларның ялын кызыклы һәм файдалы итү өчен лагерда төрле чаралар оештырыла. Уртак эшләр вакытында аларның яшеренеп яткан талантлары да ачыла. Балалар белән эшләүче һәркем аларның ялларын матур итү өчен зур тырышлык куя. Эш атна дәвам иткән яллар һәр баланың күңелендә матур мизгелләр булып саклансын өчен лагерда бүтән мөмкинлекләр дә бар. Фәридә Гаинтинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Юл авыл халкының үзәгенә үткән иң төп мәсьәләләрнең берсе. Мәләтамак авылында да күптән көтелгән юл ремонты бара. Тукай һәм кооператив урамнарында башкарылучы юл эшләре белән Муслим телевидениесе да танышып кайтты. Авыл урамнарында ремонт узган атнада башланып китте. Кооператив урамында 1 км 800 метр, Тукай урамында 1 км 250 метр арага асфальт түшәләчәк. Бүген көндә техникалар асфальт өчен нигез әзерли. Бүгенге көндә Мәләтамак авылында, авылның 2 урамында, кооператив урамы һәм Тукай урамында безнең асфальт салу эшләре өчен юлны ремонтлау эшләре башланды. Бу эшләр барысында инде безнең иганәчебез шушы Туган авылының патриоты Рафаэль Сулеймановичның финанс ярдәме белән башкарыла. Бүгенге көндә бездә асфальт эшләре, җыю эшләре башкарыла башлады. Алланың рәхмәте белән иганәчеләргә бик зур рәхмәт. Бу эшне башкаручыларга бик зур рәхмәт. Исән-имин шушы эшләрен башкарып чыксалар ярар иде дип бөтен авыл халкы сөйгенә. Бөтенебез матур туфлиләр киеп шушы матур урамнарда рәхәтләнеп йөрәячәкбез киләчәктә. Урамнарда юл аркылы 2 урынга торбалар салынган, калган торба башлары да яхшылап чистартылып куелган. Күләмле эшләр шушы авыл кешесе, Чоллы икмәге генераль директоры Рафаэль Юнусов ярдәме белән башкарыла. Юллар матур була. Җыгылмыйча йөрәбез инде. Бүтән авыллар белән чагыштырганда безнең Мәләтамага әле бик чиста матур авыл иде. Һәм менә бүген тагы да матурлануына өметләнәбез. Һәм шушы асфальт юллар салынуына авылның бик күптәннән көттек. Безнең инде авылда гына түгел, районыбызда да бик күркәм эшләр эшләнде. Һәм авыл асфальт юллар
бүтән районнар белән чагыштырганда бик тә матур. Һәм авылыбыз белән горурланабыз, тагын да матурланыр дип. Юлларны норматив хәлгә китерүгә авыл халкының сөенече зурдан. Бу эш стратегик яктан да мөһим. Ремонт эшләре барышында билгеле участокларда юл япмасы яңартылып кына калмыйча, юл кырыйлары да төзекләндереләчәк, горизонталь юл билгеләре дә куелачак. Юлга асфальт салу чыгымнары 50 миллион сумга төшәчәк. Проект буенча эшләр ноябрь аенда төгәлләнергә тиеш булса да, юлчылар эшне кыска срокларда төгәлләргә уйлый. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 15 июль көнне районның Дастав территориясында Автоледи 2024 бәйгесе узды. Традиция буенча бу конкурста гүзәл затларыбыз юл йөрү кагыйдәләрен төгәл белү һәм машина йөртү осталыгы буенча көч сынашты. Конкурсантлар елдагыча 2 этапта ярышты. Бәйгедә катнашучыларның шактый юл йөрү кагыйдәләрен бишелек белми икән ачыкланды. 20 сорауның берничәсенә генә дөрес җавап бирүчеләргә зур хәрефләр белән имтихан бирелмәде дигән кызыл язу чыкты. Бу кызыклы конкурсны инде без Мөслимдә ел сайын үткәрәбез. Кызлар бу конкурска бик теләп катнашалар. Аның максаты да бит инде бик изге. Бу конкурска катнашканда инде алар юл йөрү кагыйдәләрен тагы бер кат кабатлап, өйрәнеп, йөртү осталыкларын ныгытып киләләр. Аның файдасы булыр дип ышанабыз инде. Хатын-кызлар арасында машина иярләүчеләр саны елда түгел, көндә арта бара. Бу аңлашыла да. Гүзәл затларыбызның мөстәкыйль буласы, үз көчләренә таянып яшисләре килә. Кичкенәдән машинада йөрергә хыялландым. 18 яшым тулу белән правага укып, руль артына утырдым. Курыкмадым, бик яратып йөртәм машинаны. Автоледида ел сайын катнашам. Бик яратып, бик теләп катнашам. Мин инде 2013 елдан бирле за рулем йөрим. Миңа биктән ошый. Теге елны алмаштырдым праваны. Бу конкурста инде мин 2нче этапка катнашам. Нәрсәсе белән кызыклы, без монда килгән сайын 2нче төрле теге белемнәр алабыз. 2нче төрле үзгәрешләр кертәләр. Теге елны катнашканда мондый эстакадаларны көтмәгәннәр, быел уже ансыда күргән менә. Яңа ниләр. Ниләрдә дә экзамен биргәндә, тестларда да 2нче яңа биремнәр бар. Теоретик өлеш тәмамлангач гүзәл затлар Дасафның уку өйрәнү полигонына юл алды. Онда конкурсның практик өлеше үткәрелде. Машинаны коридор аша үткәрү, параллель тукталышка стоянкага кую, стоп линия кебек биремнәрне кызларның барысы да бик җиңел үтәп чыкты. Конкурста катнашкан һәркемгә бәйгене оештыручылар тарафыннан кыйммәтле бүләкләр, мактау грамоталары бирелде. Зәлия Ибраһимова районда аны яклап конкурсның республика этабында чыгыш ясаячак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Кеше авылларда ул көннәре кичке сабан туйлар үткәрү матур гадәткә әйләнде. Шундай бәйрәмнәрнең чираттагысы Исәнсиф авылында узды. Быел бәйрәм 6нчы тапкыр үтте. Авыл көнен уздыру тәкъдимен һәр елны авыл халкы үзе башлап җибәрә. Авылда туып үскән, бүген чит җирләрдә яшәсәләр дә, туган авылларын хөрмәтләп, аны яшәтү өчен тырышкан егетләр, кызлар да әлеге тәкъдимне хуплап алалар. Бәйрәм чарасы авылның өлкән кешесе Мөҗаһидә ага Мортазинның вәгазы белән башланып китте. Авыл җирлеге башлыгы Иршат Салихов та Исәнсиф авылы халкына сәламләү сүзләрен җиткерде. Беребезне беребез хөрмәт итик. Илләребез тыныч булсын. Шундый бәйрәмнәрне сагынып алырга язсын. Барыбызда матур итеп, беребезгә беребез ярдәмче булып, рәхәт итеп, матур итеп барып, илләребез тыныч булсын. Рәхмәт барыгызга килгәнегез өчен. Рәхмәт, бәхетле булып яшик бу дөньяда. Бәйрәм чарасын Исәнсиф авылы оныклары, җырлы гаилә, Алия һәм Илнур Сахбетдиновлар алып барды. Җырга моңга гына түгел, бәйрәмнәрне матур, эчтәлекле һәм оешкан төстә алып бару сәләтенә дә ия икәнен күрсәттеләр Сахбетдиновлар. Инде һәрбер авылда да үзенең көтеп алган инде авыл бәйрәме шулай бит. Инде халык якташларын күрергә, туганнарын күрергә, аралашырга дип кайта. Инде ул булырга тиеш. Бүген көндә аралашу дигән әйбер инде ул бик сирәк. Инде алар шушы бәйрәмнәрдә менә күрешә алалар инде, җыела алалар, мәҗбүри рәвештә кайталар. Ни өчен дигәндә үзе күрешү бер гомер диләр. Бәйрәм барышында авыл көнен уздыруга үзләреннән зур өлеш керткән бер төркем исәнсифлеләрнең үзләренә дә күчтәнешләр тапшырылды. Авыл халкы да, килгән кунаклар да төрле уеннарда һәм кызыклы бәйгеләрдә катнашып күңел ачты. Без бу бәйрәмне ел сайын оештыруда мин үзем шәхсән катнашып киләм. Оештыру мәсьәләсенә килгән чагында инде безнең авыл кызлары, җегетләре бердәм алай оештырырга һәрвакыт үзләренең теләкләрен белдереп торалар. Иганәчелек иткән һәрбер егетләргә, кызларга үземнең рәхмәтемне әйтәсем килә. Бик матур итеп бәйрәм итсеннәр.
Авылыбызда әлеге күркәм авыл бәйрәме инде традицияга кирип китте. Әлеге бәйрәмне инде хәзер ничәнче ел рәттән безнең авылыбызның активистлары, төрле уңган булган апаларыбыз, уңган булган егетләребез үз көчләре белән әзерләнеп, авыл халкының ярдәме белән шушындый күркәм, матур бәйрәм оештыралар. Иң беренче елны инде бу бәйрәм балалар сабан туе булып кына башланып киткән бәйрәм. Хәзер инде якын-тирә авылларны, якын-тирә районнарны берләштергән, авыл халкының гореф-гадәтләрен, милли традицияләрне саклап калган күркәм авыл бәйрәме булып тарихка кирип калды. Үз авылларын койгыртып, авылдашларының һәр тәкъдимен хуплап торучы якташлар булганда, авылларыбыз яшәр. Авыл халкын берләштерүче авыл бәйрәмнәрендә, сабан туйларында узар әле. Фәридә Гайнтдинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар, мен Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Алда сезне безнең тапшыруларыбыз көтә.